Жумга кеше мүбәрәк булсын, хәерле кич, исәнмесез? Сабаду Кынара телевидениесі шираттагы информацион программасын карарга чакыра. Бүгенге чыгарылышта. Бердәм гаилә җәмгыять нигезе илебез тотрыклыгы. 8 июльдә гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне билгеләп үтелде. Лесхоз бистәсендә башкалабыздан килгән хәйриячелек вәкилләре һәм балалар кунак булды. 8 июль илебездә гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне буларак билгеләп үтелә. Матур традиция буларак ел саен нәкъ шушы көнне районыбызда яшәүче үрнәк, тату гаиләгә мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале тапшырыла. Быел аңа Иске Мишән авылында яшәүче Илмира һәм Гыйлемхан Низамиевлар гаиләсе лаек булды. Мәхәббәт һәм тугрылык төшенчәләре һәр бәхетле гаиләнең нигезендә ята. Икесе дә Иске Мишән авылында туып үскән Илмира һәм Гыйлемхан Низамиевлар үзләренең җылы ояларына, нурлы нигезләренә бар туганнарын сыйдырып, һәр вакыт сабырлыкны саклап гомер итәләр. Икесе дә авыл хуҗалыгы тармагында эшләгәннәр. Илмира тырыш хезмәте өчен Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исеменә лаек булган. Бүген алар лаеклы ялда. Һәр көнгә сөенеп яшиләр. Олы бәйрәм уңаеннан балалар, оныклар, туганнар барсы да бергә җыелдылар. Без гаиләдә 10 бала, Аллага шөкер, 9-ыбыз исән. Бүген көндә Альмира апай белән жизнене берничектәген кире яктан мин әйтәм, берничектәген без төп йортка кайткан шикелле кайтабыз, Аллага шөкер. Безне һәр вакыт якты йөз белән каршы алалар. Сөенеп кайтабыз инде авылга. Шушында жизнегә рәхмәт. Теге үз апам барып булса дагы якты бит инде, ну жизни бер дә каршы килгән юк. Рәхмәт, Аллага шөкер. Аларга исәнлек, саулык, балалар хәзрәте күрмәсеннәр. Шулай тигезлектә матур итеп яшәсеннәр. Альмира апа инде ул Гыйлемхан абый белән һәр вакытта безне ачык йөз, мул табыннары белән безне каршы алалар. Һәр вакытта да нәрсәгә кирәк булса да, нинди ярдәм белән кирәк булса да, шуларга мөрәҗәгать итәм мин. Бик зур рәхмәт аларга, исән сау булсыннар. Менә СУдан классташым була инде ул Илнар, рыбызда уллары була инде ул аларның. Исән сау кайтсын. Изге теләкләр инде аларга. Шул тигез тормышта бәхетле булсыннар. Балаларының, оныкларының игелекләрен күреп, озак гомер итәргә язсын. Бик зур рәхмәт аларга. Гелдә шушында ярдәм кирәк булса да, жүгереп киләбез инде үзебездәген балалардаган. Аларга ярдәм кирәк булса, балаларда шушында менәләр, булышалар. Аллага шөкер, исән сау булсыннар. Безгә ярдәмче дәген алар, терәк дәген алар безгә. Исән сау, тигез тормышта яшәсеннәр. Мәхәббәт һәм тугрылык өчен медален Низамиевларга Сабар районы башлыгы Рәис Миннеханов тапшырды. Сез иңнәрнең берсе диде. Бәйрәм белән котлап изге теләкләрен җиткерде. Шулай ук җирле җитәкчеләр дә Низамиевларны тәбрикләделәр. Алар хөрмәтенә җырлар да башкарылды. Авылыбызда шушындай матур семьялар булуга без бик сөенеп туя алмыйбыз. Рәхәтләнеп, менә шуларны Низамиевларны сайлап алдык. Бик булган кешеләр, тырыш кешеләр, икесе дә гади колхозчылар дип әйтәс килә инде. Авыл хуҗалыгында эшләгән кешеләр, берсе механизатор булып эшләде, икенчесе сыер савучы булып эшләде. Булар инде менә күреп торабыз, балалары да үзләре кебек акыллы, һәр вакытта да әйткән сүзләрен үтәп, кушканны эшләп, бик матур итеп тормыш итәләр. Алар үз хезмәтләре белән яшәделәр, йорт-җирләрен бик нык карап тордылар. Аларга бернинди кире сүз бу семья турында әйтергә мөмкин түгел. Чөнки бер малайлары менә бүген көндә әле хәрби операциядә катнаша. Инде ул исән сау әйләнеп кенә кайта күрсеннәр. Нидән армиядән дип әйтгәндә, шушы сугыштан сәламәт булсыннар дип әйтәс килә. Бүтән барган җегетләребез шуннар исән имин әйләнеп кайтып, матур тормыш курып, семьялары белән бергә яшәргә ясыннар дип әйтәс килә. Әлеге безнең Низамиевлар гаиләсе бик үрнәк булган, бик хөрмәтле гаилә. Һәм инде менә районыбызда шушындай гаиләләр булуы бик сөендерә, куандыра һәм дә инде горурлык хисе үстерә бездә. Һәм инде киләчәктә дә менә шушындай матур гаиләләр күп булсын иде, матур гаиләләрдә бәхетле балалар тусын иде. Инде бәхетле балалар туган гаилә ул димәк инде безнең бәхетле якты киләчәк дигән сүз.
Илмир апа да, Гыйлемхан абый да ишле гаиләләрдә туып үскәннәр. Үзләре 2 ул, 1 кыз тәрбияләп үстергәннәр. Балаларына туганнарның кадерен белергә өйрәтеп, кешеләрне, хезмәтне сөяргә кирәклеген төшендереп үстергәннәр. Шуңа да бүген үзләре балаларының игелекләрен күреп, оныкларына сөенеп гомер итәләр. Илнар, Илүзә, Динар аларның төп таянычлары. Әти белән бик тырыш кешеләр инде. Гөлештә, бакчада эшлиләр. Малтуарларын, иләрен карыйлар инде. Мен үзем Күпмарада торам. Үзебез белән, семья белән шунда. Ялларга кайтабыз, шунда авылга, әтиянигә булышырга. Пешәннәр чабасы булса, бәрәңгеләр, ниләр. Кайткалыйбыз. Лайыклы ялда булсалар да, тормышлары гел хезмәттә узган Низамиевлар эшсез тора алмыйлар. Мал туар, тавык чебеш асрыйлар, ишек алды тутырып чәчәкләр үстерәләр. Булар барысы да күңелгә юаныч бирә әлбәттә. Тик барбер күңелләрендә, уйларында махсус хәрби операциядә катнашучы уллары Илнар. Түземсезлек белән сугыш бетүен, улларының үзләре янына кайтуын көтә алар. Һәр чак сабырлыкны алга куеп яшәгән Низамиевлар тату гаилә серләрендә, бер-берсенең кадерләрендә бик нык беләләр. Тырышлык кирәк инде, сабырлык кирәк. Бергә Тату булсаң эшләп бара инде. иңне куйсаң эшләп була инде бара. Төрле вакытлар булгандыр Бардыр инде. инде. Барыбер тормышка парга кирәк, яшәргә кирәк. Бу ялга апару бик җиңелрәк инде. Инде бергә Ай, миңа бу эш кирәк түгел, миңа тегенди кирәк түгел дип әйтәләр түгел. бергә апарганда җиңелрәк тур килә инде. Бер-берсен хөрмәт итеп, үзара тату, киңәш табыш белән яшәүче бу парның бер-берсенә булган мәхәббәте һәм хөрмәт хисе җуелмаган. Киләчәккә дә ышанычлары ныклы дигән сүз. Геройларыбыз тигезлектә матур яшәсеннәр. Йөзләре гел шулай бәхеттән балкып торсын. Низамиевлар кебек гаиләләр илебезнең ныклы терәге. Теманы дәвам итеп, Саба районы 2нче хуҗалыгының Сабантуй мәйданында гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көненә багышланган зур бәйрәм чарасы булды. Анда районыбызның 20 гаиләсе катнашты. Әти, әни һәм бер баладан торган командалар төрле спорт ярышларында көч сынаштылар. Шул кадәр күңелле матур бу очрашуны Шәмәрдәндәге яшьләр үзәге оештырды. Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык. Бу эш сүздә күпме мәгънә, күпме яшәү шатлыгы. Гаилә ул илебезнең кечкенә бер яшейкасы. 8 июнь бөтен Россия гаилә тугрылык, мәхәббәт көненә багышланган чараны райондашларыбыз белән бергә үткәрергә булдык. Без инде менә шушы нигезләмә чыгарып, һәрбер җирлектән гаиләләрне җәлеп итәргә булдык. Алар белән аралашырга, аларны инде күпмедер хәрәкәттә тотарга, матур итеп фотолар төшәргә һәм гомумән менә шушы матур гаилә бәйрәмен бөтен район белән бергә билгеләп үтеп, күбрәк гаиләләрне берләштереп, аларны аралаштырып, сөйләштереп, балаларын дуслаштырып, шушындый бер матур бердәмлек һәм матур гаилә бәйрәме булсын дип тырыштык. Яшьләр үзәге белән, үзебезнең команда белән безгә менә инде шушы болынга килеп төшүгә Алмаз Зуфаров үзенең ярдәм кулын сузды. Безнең гаиләләребезгә шулай матур итеп шөгыльләнеп дип әйтергә кирәк, үзара аралашып, ярышып алганнан соң тәмле пловлар, кайнар чәйләр оештырылган. Шуңа күрә матур бер җылы бәйрәм булсын дип менә без шушы бүген 2нче җәмгыятенең Сабантуй болынына бөтен Россия гаилә һәм тугрылык бәйрәмен үткәрергә җыелдык. Районыбыз авылларыннан 20гә якын гаилә Иләбәр болына җыелды. Һәр гаилә бер команда. Анда әти, әни һәм бала. Иң актив, спорт сөюче, район һәм республика күләмендә төрле проектларда катнашып җиңү яулаган гаиләләрне берләштергән бу очрашу зур бер бәйрәм төсен алды. Гаиләләрдәге мәхәббәт һәм тугрылык төшенчәләре дә кабат яңарды. Шушы бәйрәмгә дип килдек. Инде бүген яхшы кайф, үзебезгә яхшы кайф һәм актив ял алырбыз дип килдек инде бүген. Әлбәттә, мәхәббәт һәм тугрылык көне дип сөйлиләр инде бу көндә, шуңа күрә. Ә менә сезнең гаиләгездә мәхәббәт бармы? Әлбәттә бар. Бу турыда мин сорашым әле. Бар, мәхәббәтсез берничек тә яшәп булмый. Мәхәббәт безгә көч бирә, алга таба атларга, дәрт өсти. Әлеге кичтә балалар әти-әниләре белән бергә төрле спорт ярышларында катнаштылар. Берсе икенчесен уздырырга тырышып узышты алар. Йөзләр көләч, күңелләр көр, кәефләр яхшы иде. Ә гаиләләр шушындый бәйрәмнәрдә бигрәк тәнигып кала. Гаилә минем менә бүгенге халәтем, мин аның белән бик горурланам. Гаиләләрнең җырга, моңга бай икәннәрен дә күрдек.
Искиткеч зур оешканлык белән үткән әлеге зур бәйрәмдә бер гаиләдә бүләксез калмады. Казанда пешкән тәмле плов, самавыр чәе өчен барысы да игенче хуҗалыгы җитәкчесе Алмаз Зөфәр улы Зариповка зур рәхмәтләрен җиткерделәр. Иләбәр авылы болынында узган бу чара күпләр күңеленә матур бер хатирә булып кереп калды. Kışlar tezep gitken direkli Yarların akıllar şavı Tav bitme şillekli Molla yılması yarında Kızılır şişme ağa Sıvadışı uyalamışsın Avaruğa zor zavar Tire yanlı balıkta Kıllı vazan kavuşları Avılını yaptığına İle verinin yüzü başı Kanlı güreşçileri Hürmeti bilen tanımazanlar Onların iyi şeyleri İle verinin yüzü başı Kanlı güreşçileri Hürmeti bilen tanımazanlar Onların iyi şeyleri Инглиз теленнән тәрҗемә иткәндә клуб сүзе уртак кызыксынулары булган кешеләрнең җыелу урыны дигәнне аңлата. Мәктәпләр, мәдәният йортлары яшәгәндә авылларыбызның да киләчәге өметле. Яңа Мишән авыл мәдәният йорты авылдашлары күз алдында төзекләнә, матурлана. Биредә капиталь ремонт эшләре инде ахырына якынлашып килә. 444 квадрат метр мәйданда мәдәният йорты 1978 елда төзелә һәм шуннан бирле биредә капиталь ремонт эшләре бер мәртәбәдә башкарылганы булмый. Шуңа карамастан клуб авыл халкына игелекле хезмәт күрсәтә. Концерт театрлар куела, авылның олысы кешесе кино карарга йөри, дискотекалар гөрли. Соңрак авыл китапханәсе дә әлеге бинага күчә. 2025 елга аяк баскач та биредә Татарстан Республикасының авыл клубларын төзекләндерү программасы буенча капиталь ремонт эшләре башланып китә. Ремонтны ПМК 159 оешмасы алып бара. Бу ремонт планлаштырганда бин планлаштырган эш түгел, бу республика киңәше белә шушылай ремонтларга дип аннан җыелып, сөйләшеп, бу ремонтка район хакимияте рөхсәт бирде. Һәм менә инде күреп торабыз, бу ремонт тәмамланып килә хәзер. Январның 15-ләрендә башланган иде. Ремонт эшләре күп калмады хәзер. Инде менә вакыт әзерәк бераз гына җыеп бетерәсе әйберләр калды. Пәрдәләр әзер булса, Алла бирсә, аппаратурлар әзер булса, клубны ачарга мөмкинчелек туачак инде. Халык бик зарыгып көтә инде хәзер клубны. Инде булсын дибез, үзебез дә бик матур клубны, бик якты. Инде менә күреп торабыз, хәзер эшләр алга бара. Бөтен җирдә Аллага шөкер төзеклек, тәрәзәләр яңартылды, куелды яңа сеткалар, сәхнә яклары үзгәртелде. Инде керү аллары ялды дип әйтгәндә, яллар да бик яңадан эшләнде, бөтенесе дә бик күркәм, бик матур булды. Менә күрәсез, алда обелиск тора, обелискка бара торган җирләрдә анда хәзер яңадан керү хутлары эшләнде, керү тротуарлар эшләнеп куелды, инде җирләр салынды, әйбәтләп тигезләнде, һәм менә үләннәр чәчеп куелды. Алла бирсә, киләчәктә бу бик матур яшьләр булып утырачак дип ышанып калабыз инде аңа. Республика программасы буенча биредә төзүчеләр инженерлык шелтәрләрен алыштырганнар. Бинаның фасады, керү өлешләре яңартылган, электромонтаж һәм бизәү, матурлау эшләре башкарылган. Шул ук вакытта тирә-юнен төзекләндерү эшләре дә бара. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикле кешеләр өчен дә уңайлыклар булдырылган. Тамашачылар өчен уңайлы утыргычлар урнаштырылган. Хәзерге вакытта яңа аппаратураларны киләү бара. Тиздән яңа пәрдәләр һәм мебельләр дә кайтып җитәчәк дип көтәләр. Китапханә дә биредә эшен дәвам итәчәк. Капиталь төзекләндерү эшләре әкренләп төгәлләнүгә таба бара. Авылның үзәк өлешендә урнашкан мәдәният йорты инде бүгеннән үк матурланып, авылга ямь биреп тора.
Туризм ул сәяхәт итү сәнгате, димәк дөньяны танып белү, аның төрле якларын күзәтү, үзең өчен яңалыклар ачу дигән сүз. Электрон гаджетлар һәм яңа технологиялар хакимлек иткән чорда бу бигрәк тә мөһим. Лесхоз бистәсенең дендрология бакчасында урнашкан ябалак янында кунакта паркка сәяхәт итү өчен мөмкинлекләр тудыра. Шушы көннәрдә паркта башкалабызның Добрый ребенок хәйриячелек фонды вәкилләре һәм шул исемдәге проектта катнашучы балалар кунак булдылар. Саба районында 5 ел дәвамында эшләп килүче туристик маршрут яшь үзенчәлекләреннән чыгып, кызыклы программалар төзи, экскурсиялар оештыра. Балаларның җәйге каникулларын тагын да күңеллерәк һәм кызыклырак итү максатыннан Лесхоз бистәсендә урнашкан Әкиятләр аллеясы менә дигән урын. На самом деле этот маршрут действует уже около 5 лет. Сюда приезжают с разных муниципальных районов Республики Татарстан и близлежащие регионы, Кировская область в том числе. Туристический маршрут представляет из себя набор точек, культурных, активных точек. Казан шәһәреннән килгән бер төркем балалар бистәнең искиткеч матур табигаты буйлап сәяхәт итте. Биредә яшәүче җәнлекләрне сыйлады, убырлы карчыкның ызбасы белән танышты. Әкияттәге 3 аюның йортын күрде, төрледән-төрле мавыктыргыч уеннар уйнады. Дендрарий бакчасындагы гүзәллек тә аларны шаккатырды. Мы участники фонда «Добрый ребенок». Недавно у нас была неделя добрых дел. И сейчас мы ее тоже хотим запустить с сельскими ребятами в Сабинском районе как раз. Мне кажется, будет очень интересно. Здесь очень нравится, тут очень свежо, очень много хорошего воздуха, очень легко дышится и очень вообще прекрасных растений, много зеленого, тут очень красиво. Балаларга әлбәттә әлеге туристик маршрут сәяхәт бик ошады. Әлеге проектта катнашучы калган балаларны да чакырачакбыз диде алар. Нам очень понравилось у вас в Сабинском районе. Мы привезем сюда еще других добрят. И вы тоже приезжайте к нам в Казань. Ребята, делайте добрые дела и давайте творить добро вместе. Сүз уңайыннан Добрый ребенок проектын балалар үзләре оештырган. Шушы проект кысаларында балалар изгелекләр, яхшы эшләр башкара. Бу турыда алар үзләренең дусларына да җиткерә. Социаль челтәрләрдә аерым каналлары да бар. Балаларга кайсык өлкә кызык, алар шул юнәлеш буенча үзләре өчен яңалыклар ача. Проект беренче елын гына эшли. Татарстан Республикасы районнары буенча сәяхәтне алар Сабадан башларга булганнар. Киләчәктә республиканың башка районнары буенча да сәяхәт кылырга планлаштыралар. Сабинский район прекрасен, понимаем, что можно сюда возить достаточно хорошие группы. В рамках агентства инклюзивного туризма мы занимаемся людьми с ограниченными возможностями здоровья. Сегодня у нас инклюзивная группа, тоже есть детки с ограниченными возможностями, поэтому все очень интересно. Большое вам спасибо за прием и будем работать для того, чтобы привлекать туристов в ваш район. Мы проводим и кинотренинги, и вот такие экскурсионные выезды, поездки. Бывают психологические какие-то мастер-классы. Естественно, к 80-летию Дня Победы мы проводили мастер-класс по Георгиевской ленте. Мы ходили, значит, к памятнику, возлагали к вечному огню цветы. Вот проводим также уроки патриотического воспитания, работаем с молодежью. И наша вся деятельность направлена на созидательную все-таки позицию, да, и своим собственным примером показать детям, каким образом мы можем делать добрые дела. Кемгәдер убырлы карчыкның әйләнә торган өе шаса, кемгәдер җәнлекләрне ашату һәм дендрарий бакчасындагы күп төрле үсемлекләрне күзәтеп йөрү күңеленә хуш килгән. Ә күңелле туристик маршрут ахырында исә балалар тәмле бәлеш һәм мич кыймагы белән сыйланды. Бу атнада махсус хәрби операциядә һәлак булган тагын бер якташыбызны алып кайтып җирләделәр. Ил алдындагы хәрби бурычын үтәүче егетләребезнең батырлыгы мәңгелек. Алдагы хәбәр. Мәшрин аягына скотч ябыштырган. Юсуфалан авылы күген кара болыт каплады. Украина җирендә бара торган махсус хәрби операция вакытында Хадис Хафизов һәлак булды. Аны туган авылына алып кайттылар. Рядовой Хадис Халим улының үлеме бөтен авыл, бөтен район халкын тирән кайгыга салды. Иң асыл егетләребезнең берсе тагын арабыздан китеп барды. Аның әти-әнисе, хатыны, улы калды. Калды. Буларның барысында үткән заманда сөйләве бик авыр. Яшь егетләрнең туган якка әйләнеп кайта алмавы бик аяныч. Дошман аяусыз. Хадис Халим улы Хафизовны Юсуфалан авылы зиратына җирләделәр. Аны озатырга халык күп килгән иде.
барысы да йөрәк аша сыкрап, яшь йөрәкне кызганды. Хәрбине узатырга республика, район җитәкчелеге килде. Соба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәнис Закиров Хәдис Хафизовны бүгенге көн герое дип атады. Әйе, Хәдис Хәлим улы үз ватаны, үз иле өчен барган сугышта батырларча һәлак булды. Курку белмәс. Улы йөрәкле Хәдис Хәлим улы Хафизовның якты истәлеге безнең күңелләрдә мәңге сакланыр. Хәзер Теләче районы хәбәрләре хакында. Теләче районында Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Готов улы Әхмәтов җитәкчелегендә Татарстан Республикасы Дәүләт Советының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты каршындагы эксперт советы белән уртак күчмә утырышы узды. Утырышта Татарстан Республикасы территориясендәге урманнарда янгын куркынычсызлыгын тәэмин итү, Татарстан Республикасы законы проекты, Теләче сәнәгать паркының икенчел калдыкларны эшкәртү тәҗрибәсе турында фикер алыштылар. Татарстан Республикасы Дәүләт Советының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты эше турында хисап тоттылар. Шушы көннәрдә Теләче районы Әбде авылында яшәүче сугыш ветераны Петр Никитинның туган көне булды. Аңа 94 яшь тулды. Аны гомер бәйрәме белән якыннары, район башлыгы Айрат Фәтхуллин һәм башка җитәкчеләр тәбрикләде. Әбде авылының Задоринка ансамбле мәктәп укучылары да җырлы сәламнәрен җиткерде. Ветеранның капка төбе бу көнне шау-гөр килеп торды. Күңелгә үтеп керерлек чыгышларны һәркем яратып тыңлады. Ветеран хөрмәтенә сабыйлар махсус шигырьләрдә өйрәнгән. Туган көн иясе бүген бәхетле гомер кичерә. Үзе гомер иткән йортында яши. Авылда яшәүче кызы Александра Петровна аның төп ярдәмчесе. 6 балага гомер биргән әтиләре янында балалары да еш кунак була. Алай гына да түгел, өй оныклар, оныхчыклар тавышы белән шаулап тора. Очрашу барышында ветеран якыннары хакында горурланып сөйләде. 12 оныгы, 25 оныхчыгы һәм оныхчыкның да бер баласы бар. Менә шундый зур байлыкка ия ул. Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне уңаеннан Теләче районының Маяк кафесында алтын туйларын билгеләп үтүче парлар тәбрикләнде. Шулар арасында Иске Карабаян авылында гомер итүче Нарушниннар гаиләсенә мәхәббәт һәм тугрылык медале тапшырылды. Роман Степанович белән Анна Николаевнаны Теләче районы башлыгы Айрат Гыйлван улы Фәтхуллин бүләкләде. Бәйрәм Аматор бай истәләр артында җыр-моң белән үрелеп барды. Яшьлекләрен искә алып алтын туйларын билгеләп үтүче парлар гражданлык халакытларының истәлек дәфтәренә имзаларын калдырдылар. Парлы бию белән тәмамланган әлеге бәйрәм бай хис кичерешләре белән юбилерлар күңелендә озак сакланыр. Галиәскәр Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театрында Татарстан Республикасы архив эше буенча Дәүләт комитеты «Эхо веков в истории семьи. Тарихта без эзле без республика» бәйгесенең финал ярышларын уздырды. Бәйгедә Теләче районыннан Әскәровлар гаиләсе катнашып, тамашачы мәхәббәтен яулады һәм 100 000 сумлык сертификат белән бүләкләнде. Бүләкләрне җиңүчеләргә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин тапшырды. Чарада Теләче муниципаль районы башлыгы Айрат Фәтхуллин, районның мәдәният бүлеге җитәкчесе Давыт Ихсанов, архив секторы мөдире Фәридә Шәһетдинова да катнашты. Атна информацион программасы бүгенгә тамам. Алда реклама. Күңелле кичләр һәммәгезгә. Иртәгә 12 июль Петрау көне, җәйнең нәкъ кыл уртасы. Петрау үтте, җәй үтте дип тә әйтәләр, әмма җәй дәвам итә. Хәере белән һәр көнне каршы алырга язсын һәркемгә. Җәйге кәефләр йогынтысында бер-берегезне саклап, сәламәт булып, яхшы гамәлләр кылып, изге ниятләр белән яшик. Сау булыгыз.